Исәмсез эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында кыскача. Бүген КАМАЗ заводы Внешэкономбанк белән уртак килешүгә кул куйды. Килешү автозавод эшчәнлегенә нинди үзгәрешләр кертә, хәбәрчебез ачыклады. Актаяк белән ил буенча күрмәүче шәһәрдәшләр Россия күләм акцияга кушылды. Чаллыда тэквондо буенча Корея Республикасы илчесе кубогына Россия күләм ярышлар узды. Бүген КАМАЗ заводы Внешэкономбанк белән уртак килешүгә кул куйды. Әлеге вакыйгада республика президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Документка имза 5 минут эчендә куелды, әмма хезмәттәшлек озакка сузылырга тиеш. Килешү автозавод эшчәнлегенә нинди үзгәрешләр кертә, хәбәрчебез репортажында. КАМАЗ һәм банк арасындагы килешү күп кенә мәсьәләләрне хәл итәргә булышачак. Документ экспортны арттырырга ярдәм итәчәк. Хәзер КАМАЗ чит илгә җитештергән продукцияның 25% чыгарса, тиздән бусан 70% булачак. Без этого инструмента КАМАЗ всегда. Бу документтан башка КАМАЗ югалтулар кичерергә мөмкин иде. Без сатып алучыларга алдан түләү шарты куя идек, ә банк аша кулланучылар белән хезмәттәшлек итү күпкә җайлырак булачак. КАМАЗ белән мөнәсәбәтләр җылы һәм якын, иң мөһиме ышанычлы ди банк рәисе. Икенче якта чит ил өчен күбрәк товар җитештерү яклы. Тем более новый ряд КАМАЗ. КАМАЗның яңа модельләре да җитештерелә. Аларга сорау тагын да күбрәк булачак. Йөк машиналарын Көнчыгыш, Азия, Африка, Латин Америкасы илләренә сатарга мөмкин. Внешэкономбанк КАМАЗ үсешенә генә түгел, республикада башка проектларны гамәлгә ашырырга да булышачак. Ford Solers, который, к сожалению... Бу Ford Solers, Аммония, Силикон, Сафир проектлары, планнар күп. Без максатчан рәвештә эшләргә ниятлибез. Соңгы елда банк белән берлектә республикада гамәлгә ашырылган проектлар алга таба да дәвам итәчәк дип белгиләде Рөстәм Миңнеханов. Әлегә КАМАЗ һәм банк базарда булган позицияларны ныгыту һәм яңа үрләр яулау өстендә эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Юл хезмәтләрен һәм җәмәгать транспорты йөрешен тикшерергә, машина йөртүчеләргә аеруча игътибар бирергә. Бүген Россиянең гадәттән тыш хәлләр министры Владимир Пучков шундый бурыч куйды. Бу Ханты-Мансийскта булган юл һәлакәтенә бәйле. 4 декабрьдә биредә автобус һәм йөк машинасы бәрелеше. Тойгак юлда машина йөртүчеләр идарәне югалта. Автобус салонында 34 пассажир, шул исәптән 27 бала була. Һәлакәт нәтиҗәсендә 12 кеше вафат. Шуларның 10-сы балалар, 19 кеше хастаханәдә, күбесе авыр хәлдә. Все расходные медикаменты, заявки... Барлык кирәкле медицина препаратларына киткән чыгымнарны каплыйбыз. Һава транспорты белән кирәкле урынга күчерү мөмкинлеге бар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре ярдәм күрсәтергә әзер. Транспорт темасын дәвам итеп, Сидоровка бистәсендә күпер төзекләндерелеп бетте. Аның беренче этабы тәмам, күпер 36 ел элек төзелгән иде, шуннан бирле ремонтланмаган. 2010 елда әлеге корылманы аварияле дип таптылар. Реконструкция 2 этапта узачак, киләсе чираты 2 елга планлаштырылган. Актаяк белән ил буенча күрмәүче шәһәрдәшләр Россия күләм акцияга кушылды. Алар бергә җыелып җиңү паркына чыкты. Мондый акция Мәскәү, Севастополь, Төмән һәм башка ире шәһәрләрдә үтте. Аның максаты сукырларның проблемасына игътибар җәлеп итү. Шәһәрдәшләр актаяк ияләренә ничек карый һәм ничек ярдәм итә ала? Гүзәл Шихапова ачыклады. 30-га якын шәһәрдәшебез транспарантлар һәм шарлар күтәреп җиңү паркы буенча атлый. Күрү сәләтен югалтучыларның кулында алмаштыргысыз атрибут актаяк. Иң алдан шәһәрдә сукыр кешегә юл күрсәтүче бердән-бер эт дара. Ул 12 ел буена үзенең хуҗасына тугры хезмәт итә. Этне Мәскәү питомнигында махсус өйрәткәннәр. Башка сукыр шәһәрдәшләр мондый җаваплылык алырга әзер түгел әле. Собакой очень много проблем. И, во-первых, и помещение нужно. Она большая, крупная, вон какая. И за ней уход нужен, как за ребенком. Когда вот много народу, она, конечно, волнуется. Мы в больших, таких в людных местах редко бываем. В магазины нас не пускают. Кайчакта кибеттә генә түгел, ишек алдында хәрәкәт итүдә авыр ди сукырлар. Моңа сәбәпче уңайсыз мохит түгел, шәһәрдәшләрнең игътибарсызлыгы. Мы просим горожан о том, чтобы не ставили все-таки автомобили на тротуарах, что нашим незрячим сложно будет ориентироваться на тротуаре. Они будут сами же штукаться об эти автомобили, повреждая их. Белая трость направлена именно на то, чтобы обратить внимание на незрячих. Игътибар гына түгел, аңлау да кирәк. Шимбә көнне паркта үтеп баручыларга да күзләрне бәйләп йөреп карарга тәкъдим иттеләр. Бу тәҗрибәдә мин дә катнаштым. Шахмат һәм шашкалар клубы ишек төбенә барып җитү җиңел булмады. Ну и как? Как ощущение? Очень тяжело было. Тяжело. Вот так.
Людмила Камыина 20 елдан артык сукырларны таяк белән йөрергә һәм брайлер шрифты буенча укырга өйрәтә. Физик авырлыклардан кала рухи барьерларны да җиңә белергә кирәк ди ул. Бу эштә исә якыннарның ярдәме кирәк. Психологически, особенно вот взрослых, которые ослепли внезапно. Вот у нас есть такие, именно внезапно. Или медленно даже теряли зрение, особенно это касается диабетиков. Они теряют зрение медленно и, как правило, в общем, и очень тяжело, очень психологически. Поэтому мы, учителя наши, мы психологи, потому что иначе никак. Уңай мөхит программасы буенча Чаллыда спорт, билим бирү, мәдәният учреждениеләре янында тактиль плитәләрне күбрәк урнаштыралар. Алар җир асты чыгу урыннарында, җәяүле юлларында да бар. Әмма җәмәгать транспортында маршрут номерын игълан итмиләр. Шуның аркасында күрмәүче шәһәрдәшләр урам буйлап адашып йөрергә мәҗбүр. Гүзәл Шыгапов, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шәһәрдә инвалидлар 10 көнлеге дәвам итә. Мөмкинлекләре шикләнгән шәһәрдәшләребез 10 декабрьгә чаклы Боз сараена, Иллюзиум кинотеатрына һәм Орган залына бушлай кергә мөмкин. Матурлык үзәкләре һәм сәүдә шелтәрләрендә төрле махсус акциялар үткәрә. 8 декабрь көнне Ярчалы спорт комплексында традицион спартакиада узачак. Бу ярышлар социаль тернәкләндерү һәм инвалидларны чын тормышка яраклаштыру максаты белән уздырыла. Инде музыка тыңларга һәм аралашырга бүген аларны Орион яшьләр үзәгендә көттеләр. Алар өчен кулга кул тотынышып дигән концерт оештырдылар. Ну, эта декада, она очень помогает, на самом деле, людям с ограниченными возможностями раскрыть свои таланты, раскрыть свои способности, раскрыть, на самом деле, и не сидеть дома, а чем-то заниматься, уходить куда-то. В эту декаду инвалидов радостно на душе все равно, потому что с друзьями общаешься, встречаешься. Вот. Очень хорошо, очень замечательно, радостно, очень... Я очень рада, что происходят такие мероприятия. Очень позитивно. Алабуга дәүләт музей тыюлыгында фотосурәтләр күргәзмәсе тәкъдим ителә. Мәскәүдән килгән экспонатларда аклы коралы фотоларда 100 ел элек булган вакыйгалар сурәтләнә. Бердә купшы күлмәкләр кигән бай балалары да, алардан аерылып торган ярлылар да. Күргәзмә турында тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Әлеге фотосурәтләргә карауга ширексездән уйга каласың. Бу балалар ничек яшәгән, ни белән шөгыльләнгән, бүгенге көндә исән микән? Бу фотосурәтләр 100 елга якын элек ясалган, аларның геройлары илнең төрле почмакларында яшәгән, төрле тормыш рәвеше алып барган балалар. Берсе матрос киеменнән төшсә, икенчесе кышкы толыптан. Намного скромнее. Элек тә балалар матур киенгән, үзенә күрә мода булган. Вот в этот период, например, жила моя бабушка. Минем әби шул елларда яшәгән, нәрсә кигәннәрен бераз күз аллыйм. 100 ел элек балалар модасы дип исемләнгән фотокүргәзмәне Мәскәү фотосурәтләре йорты алып килгән. Былтыралар Алабугага хәрби темага фотосурәтләр алып килгән, яхшы каршы алганнар. Подобные фотографии есть в каждой семье. Бу фотолар һәр гаиләдә дә бар. Студияда төшерелгән сурәтләр 19 гасыр азагыннан күп еллар дәвамында зур сорау тудырган. 70 елларда туган балалар да әти-әниләр белән студияларга барып портретларга төшкәндер. 100 ел элек булган балалар модасы белән танышу өчен Алабуга музей тыюлыгына рәхим итегез. Ул Казанская урамы буенча 24-нче йортта урнашкан. Күргәзмә көн саен иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр эшли. Гүзәл Шыгапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кышның салкын көннәре дәвам итәчәк ди синоптиклар. Күпләр инде җылы киемнәр алган. Ул затлы да, матур да булырга иң мөһиме иясенә ашарга тиеш. Күп кенә хатын-кызлар яңа тун турында хыяллана. Аны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә киләсе сюжетта. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан, баш киемнәре төрләрен санап бетергесез. Күңелең ниндине теле, шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, барлык үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачыла. У нас представлены шубы 6 элитных фабрик Пятигорска. Все модели шьются из высококачественного сырья. Есть эконом-варианты, есть средние категории, есть высшие категории. Нужно знать, что именно вы хотите. Если вы не знаете, мы вам в этом поможем. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорск инде күптәннән Россиядагы әйдәп баручы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Сатып алучылар өчен төрле ташламалар, кичектереп түләү мөмкинлеге каралган. Пенсионерлар өчен дә төрле акциялар бар. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. И вот сейчас я пришла примерить уже новую модель шубы, шапку
уже, можно сказать, приобрела. Здесь выбор огромный на все капризы и возрасты. Әлі хаманда көңілігізге ошаған тун таба алмайсызмы? Туннар ярминкесіне ашығығыз. Күргезме 6 декабрьден 11-не қадар Камаз мәдәният йортында эшләячәк. Сатучылар шәһәрдәшләрне иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр көтеп кала. Шолуда Корея Республикасы илчесе кубогына бүтін Россия тэквондо турниры түгәлләнде. Анда елнең иң көчле 9 командасы көчсен ашты. Бу сарайына килгән җанатарлар искитмәле тамаша күрделәр. Ярыш барышын безнең хәбәрчеләр дә карады. Финал ярышлары алдыннан үз осталыкларын Көньяк Корея мастерлары күрсәтте. Ярты сәгать эчендә алар дистәләгән тактаны шәрдәкләп ыргыттылар. Корея спортчысының роза букетынан фейерверк ясавы чыгышның иң шәп мизгеле булды. Турнир үзе команда схемасында барды. Очрашу 2 раундтан тора иде. Беренчесендә көндәшләре команда өчен баллар ясарга 1 минут вакыт бирелде. Икенче раундта иң кызыклы момент уен барышында тренерның спортчыны алыштыруы. Ике финалда да икенче раунд хәлиткеч булды. Хатын-кызлар арасында беренче урын өчен Татарстан һәм Мәскәү вәкилләре көрәште. Беренче раунд тыныч кына узса, икенчесендә Чаллы кызлары Мәскәүләргә җиңүгә шанс калдырмады. Исәп 68-гә 32. 3, 2, 1. Есть победитель! Кураж, потому что игра, потому что это не личные соревнования, это входит все в команду, это общий результат. Мы поддерживали друг друга, и мы это сделали, хотя было очень тяжело, и было тяжело поверить, что мы выиграем Москву. Ир-егетләр финалы күпкә җанлырак барды. Татарстан җыелма командасы очколар белән үк алга чыкты. Әмма Идел буе федераль округы вәкилләре икенче раунд уртасында көндәшләрен куып җиттеләр. Трибунадагы халыкның алкышлавы көч бирде күрәсең. Очрашуның иң соңгы секундларында татарстанлылар мөгъҗиза күрсәтте. 58-гә 49. Татарстан тагын беренче. 3, 2, 1. За счет командного духа, естественно, Спортчыларда, оештыручыларда турнирның күп яклап кызыклы булуын билгеләп үттеләр. Бу Россия белән Корея арасындагы мәдәни һәм эшлекле багланышлар һәм әлбәттә спорт. Для нас, для спортсменов, естественно, прежде. Спортчылар өчен бу иң элек турнир. Аның үзенчәлеге нәрсәдә? Ул команда беренчелегенә үткәрелә. Дөнья кубогы да шушы тәртиптә барачак. Безгә мондай мероприятиеләрне бирәләр. Безнең Татарстанда бик зур опыт бит инде. Европейский, международный соревнования үткәрү буенча. Шуның өчен без аны достойный үткәрәбез. Һәр вакытта да без участвовать иткәндә тендерда безгә с удовольствием бирәләр аны мероприятиеләрне. Тэквондо җитәкчелеге команда форматындагы турнирны Олимпия уеннарына кертергә җыена. Бу барып чыкса, без Токиодагы Олимпиадада Россия җыелмасын күрә алачакбыз. Анда бүгенге җиңүчеләр дә керәчәк. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Алексей Иванов. Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Иртәгә очрашканга кадәр сау булыгыз.